Безнең беренче ноябрьгә туучылар саны 234 не тәшкил итә, бу узган елга карата ноль динамика, узган елда шул ук сан булган. 60 үлем октябрьдә булып тора. Юк, менә безнең арткан, нигә, 36 га ел башыннан түгел, Әйе. 31-е шуның октябрьдә инде. Шулай дип Октябрь чыга. аена карата язылышу дүрткә артса, аерылышу бишкә арткан булып тора. Гомуми үлем структурасына килгәндә, Безнең игътибарсыз узган ел ел дәвамында кан әйләнешенә бәйле үлемнәр кимеп килде, уңай уңай иде инде нәтиҗәсе. Ә менә быел соңгы нидә, менә бу ярты елдан соң инде, әле ул беренче ярты еллыкта кимрәк иде, унсигезгә арткан булып тора үлемнәр, айлык кисемдә җидегә арткан булып тора. Һәм инде менә монда карасагыз, сулыш алу системасыныкы арткан. Менә 28 марттан по 10 значит, ноября безнең үлгәннәрнең саны инде количество умерших 33 связано шушы ковид белән. 1,6 процент тәшкил итә бөтен случайга караганда инде БСКсы безнең монда 10 случай 0,5 процент орган дыхания 19. Үлем структурасына килгәндә, барысы 36 га арткан булып тора, шуларның менә монда караганда да 80 яшьтән югарылары 27, Октябрь ае кисемендә унҗидегә арткан, ә 60 яшьтән югарыларныкы 45 безнең һәм бер айлык кисемдә 29, менә бу да бик нык арткан булып тора инде безнең. Ә эш яшендәгеләрнеке безнең тугызга кимегән булып тора, ун айлык кисемгә караганда. Алга таба диспансеризация нәтиҗәләренә килгәндә, безнең 4432 кеше үтәргә тиеш булган, шуның 65 проценты үткән булып тора һәм икенче этапта 19 проценты. Бу инде безнең вируслы респиратор авырулар һәм ковид 19 авыруы таралуын булдырмау максатыннан Сәламәтлек саклау министрлыгы карары буенча 31 нче мартта чыккан 573 нче санлы карар нигезендә беренче апрельдән унбишенче августка кадәр туктатылып тору белән бәйле булып тора. Һәм менә икенчесендә инде шул диспансеризациянең үтәлеше гомум гамәли табиблар эшчәнлегендә күренә. Монда 100 процентка үтәлгән юк инде алдагысында. Икенчесендә. Безнең 93, 88, 86 процентлар бар. Монда 65 Бу проценты. хәзер бик актуаль түгелдер дип әйтәсе килә. Дальше әйдә. Эш яшендә вафат булучылар безнең октябрь аенда Пучыдан икәү, Сәфәрдән икәү, Аккүздән һәм Иске Богайдан. Моның буенча инде конкрет Рөстәм Азатович сөйләп китә. Алга таба эш яшендә вафат булучылар уңайлыкта безнең 62 булган булып тора. Иң күбе Актанышта, 11, Пучыда, алты, Аккүз, Суксуда, бишәр, Сәфәр тукталачак, Уразайда дүртәр һәм калганнары инде күренә. Безнең 21 авыл җирлегендә эш яшендә вафат булучылар исәпләнә. Айман, Күҗәкә, Усы, Иске Кормаш, Теләкәй җирлекләрендә берәү дә теркәлмәгән булып тора. Бу врачларның эшчәнлегенә килгәндә, безнең таблицада инде күренә, беренче урында Миләүшә Сәяфовна, икенче урында Лилия Илгизовна Мөхәммәдиева, өченче урында Светлана Бәхтияровна, дүртенче урында Эльвира Юнировна һәм бишенче урында Ләйлә Фәритовна. Ә инде слайдлар күренмени? Кадрия Әнисовна һәм Наилә Рафаэлевна, Альберт Әмировичлар булып тора. Бу инде караганда менә шушы җирлекләрдәге, алар беркетелгән җирлектәге үлемнәр белән, үлемнәрнең күп булуы һәм Кызыллар кемнәр диспансеризация. дисең син? Кадрия Әнисовна, Наилә Рафаэлевна һәм Альберт Әмирович. Бер кешегә туры килгән алкоголь, бу сентябрь аена карата, менә монда беренче таблицада безнең динамикада күрсәтмичә генә куелганы, безнең иң әзе сатылган Әтәс, Усу, Айман, Мәсәде, Яхшы җирлекләрендә Актанышбаш һәм иң күбе сатылган булып тора. Пучы, Киров, Актаныш, Иске Байсар, Чаллы-Нарат, Иске Кормаш, Богады җирлекләрендә булып тора. Аларга караганда кимегән безнең, әй? Әйе, кимегән. Бусы, Әтәс, Яхшы, Уразай, Мәсәде, Сәфәрдә алдагы елга карата кимегән булып тора. Ә артканы безнең Киров, Актанышбаш, Ямалы, Күҗәкә, Богады, Түке, Аеш. Тукталачак. Менә болар инде 100, 101 проценттан башлап. Арткан булып тора. Алга таба ун айлыкка караганда монысы менә бу уртадыр алга таба. Менә монысы ун айлыкныкы да безнең, шулай ук Әтәс, Урсу, Мәсәде, Айман, Актаныш башта иң әз сатылган җилекләр булып тора, иң күбе Пучы, Киров, Актаныш, Байсар, Суксу, Такталачык, Кормашта. Мин әле, ну, МВД системасы белә инде анда теге кемнәрдер нәрсәдер эшләмәкчеләр. Сразу хәбәр иттем. Шуңа вопрос решен. Сиңа хәтле кем якаша буланы бит, әйе. Вакыттан килә торган традиция инде, ана бер традиция берсе хатпахани. Ана баргач рәхәт таныштырырсыз нәрсәләрен, ничек тә эшләйсез, нәрсә, что к чему. Вообще ни, авыл башлыклары. Бигрәк булыр иде аракы сатуны бетерсәгез. Авылларда бетерсәк, ә көнне бер көнне әнә бер точка бар, пожалуйста, Айман җирлегендә шулай бит, не? Әйе. Башкаларыгыз да карагыз, андый мисаллар безнең Корбан аена таба, нигә таба, Рамазан аена таба. Андый җирлекләр безнең бар бит инде, былтыр, по-моему, син, Әтәч җирлеге чыкты бугай, әйме? Былтыр 11, 8 җирлек иде. Әйе. Менә аны. Әйдә, ул бик әйбәт традиция ул безнең. Аңа әзерләник әле без сезнең белән. Бик әйбәт булыр ие. Ә көннән бер көннән ул чынлап кереп китсә. Шуңа күрә Марсил монда Уйманнан. Күгәрчен алуга төшкән ул. Шуңа күрә аны үзенә чакыра, ул эшләгән эшләрен дә күрсәтер. Аның тәҗрибәсен ныклабрак өйрәнеп кайтыгыз аны. Әй, ишетелә, әйбәт ишетелә. Син дә аракы сату арткан бит, хәтерләмим. А? Закиров ярдәм итә, что ли, сиңа? Юләр сүзе командировщиналар командировщиналар да күп булды. Аннан соң бу күрше авыллар бик күп ташыйлар инде бездән. Марсельмени? Сквозной Марсель күгәрчен Марсель генә түгел, анда Мөслим районнарында Кешеләрен син Аларныкы кимесә бездә арта инде. Нәрсә, нәрсә? Аларныкы кимесә бездә арта инде, Игнат абый. Әтәснеген, качкыннар, айманнар бөтенесе бездән отовариться итәләр. Нәй, кем, Нияз? Сиңа хә бик күп кеше килә хәзер. Нигә? Күреп торасың бит инде, әнә. Нигә экскурсиягә киләләр, сиңа бик күп кеше киләләр. Әйдә без үз җирлектә уйлыйк әле бу турыда тоже, әнә мин бая әйткән әйберне. Бу бит матур түгел инде, шешәләр, ниләр шунда җыелып ятса инде болай гына әйткәндә. Наоборот, без аларны Уайманга җибәрәйек, анда болын җитәрлек, шунда утырсыннар лучше. Әнәктә, Пучыда без моны чистарту ягын карыйк әле, Нияз, чынлап. Серьезно әйтәм. Аракы сату артырга тиеш түгел, Нияз, шул. Мин шуны беләм. Кимүгә таба барырга тиеш түгел. Ел башыннан 59 җәнҗал булып тора. Узган ел 86 булган, 27 гә кимегән. Моның буенча мин авыл башлыклары да профилактика үткәрде. Менә шул бер кешене әллә ничә тапкыр шалтыратып, шундый очраклар булган иде. Менә Түкедән былтыр дүртәү иде, былтыр быел ел башында берәү һәм бүтән булмады. Иң күбе шуның яртысыннан күбрәге диярлек 31 Актанышта. Буйча. Кучы, Уразай, Актанышбаш, Яңа Әлем, Татар Суксуы. Янгыннарга килгәндә, безнең октябрь аенда дүртәү булган, Актаныш, Байсар, Тыңламас, Яңа Җияш авыллар җирлекләр авылларында. Алла раслый. Ел башыннан 26 булган булып тора, узган ел 23, бу өчкә арткан булып тора инде. Безнең Актанышбашта иң әйбәте, иң уңай нәтиҗә булып тора, аның минус 8,75 план куелган, шуннан тискәре динамика булмаска тиеш, аныкы плюс 11,64 булып тора. Җиде үлем очрагы, бу бик әз, меңнән артык җирлек өчен, һәм туулары унау булган булып тора. Безнең монда инде иң күп үлем Сәф нидә, Пучыда булып тора 32, но моның 15-е картлар йортыныкы булып тора инде, Гөлнар апач. Но Казанда инде республика буенча статистикадан шушы сан алынгач, без аны киметеп күрсәтә алмыйбыз. Шуңа күрә аны артта булып тора инде. Аннары безнең Сәфәрдә, Тотсуксуда 24 үлем булып тора. Актанышта инде 75, Тулыда 75, аныкы минуста булып тора безнең. Без аңа инде ноль.